дуслар, Казаннан Буага кайткан идем. Биредә бүген концерт булачак мәдәният үзәктә. Ильяс Халиков исемле танылган җырчы үзенең спектакль тамашасы белән килә. Шуны хәзер бергәләп карарбыз, Алла бирсә. Матур җир. Атлыйм миндән кәйдән өйрәнгән догаларны. Җиткерермен түкми чәчми мин сезгә дә аларны. Ташлама, әнкәй, ташлама мине изге догаңнан. Ташласаң изге догаңнан, мин бәхетле булалмам. Менә менә шушын инде тәгәрмәчне дә тегендә табагына илтеп куйыйк әле. Аллам, килегез әле берәрегез, булышыгыз әле. Икәү җитә, икәү җитә улым. Ә ишегез дә чыксагыз ярый, ярый. Тукта, хәзер, шәүләшеп тотыгыз, яме, тукта. Тукта, хәзер, теге баштан берегез тотыгыз, менә астарак тот әле. Йо, йо, тот, тот, шәүләп. Әнә теге тәгәрмәчне күрәсезме? Әнә, әнә тегендә илтеп куябыз әле. Әкрен улым. Рәхмәт, егетләр, яме. Рәхмәт, рәхмәт, яме. Тагын булышасыз, ярамы миңа, улым. Озакламый чия алма өлгерә дигән сыман. Керерсез миңа, яме. Менә бит. Рәшит туган килеп кенә кит әле, кил әле, бер генә секунд, бер генә секунд. Менә минем якын дустым, Алла рәхмәт яусын, гел килгән саен күчтәнәч алып килә инде ул. Үзебезнең татар Татарстан Республикасының данлыклы галиме, тиздән аның инде докторлык диссертациясе Алла бирсә якланачак. Тарих фәннәре кандидаты Рәшит Амишев. Алла рәхмәт яусын. Бик зур рәхмәт сиңа. Аллага шөкер, бик зур рәхмәт. Бөтен тамашачылар исеменнән олуг рәхмәтләремне белдерәм Ильяс Халиковка. Чыннан да бик матур шундый тирән мәгънәле спектакль безгә күрсәтте. Ул җырлар белән дә шулай матур бәйләнеп барды. И безнең өчен теге бер нәсихәт, бер файдалы гыйлем кебек, ял да кебек булды. Шундый бик рәхәт, күтәренке кәеф белән кайтабыз. Алла рәхмәт яусын, эшегездә уңышлар, тагын да иҗади үсеш телибез. Чын күңелдән. Алла рәхмәт яусын.